Исемсіз эфирда атна яңалыклары тапшыруы, узган атнаның мөһим вакыйгалары белән мин Алсу Нуриева таныштырачакмын. Атна башында әлмәттә кышында газонда уйнау мөмкинлеген бирүче футбол манежы ачылды. 24-нче мәктәп янында урнашкан Алан футбол манежы ачылышында кемнәр катнашканын без дә күреп кайттык. Бүгін әлмәт бүгілме әгіржі Зәйшистайда футбол манежлары ашылды. Видеоконференц әлімті арқылы Республика өз президенті Рүстәм Нұрғалиұлы Миниханов құтлады. Республикада спорт объектларын булдыру буенча изге эш башкарыла. Бүген бездә 11 меңнән артык спорт корылмасы бар. Мондый спорт базасы безгә киң масштабларда безнең халыкны кулашларга, сәламәт булырга, спорт белән шөгыльләнергә мөмкинлек бирә, дип билгеләп үтте Республика президенты. У нас сегодня физической культурой и спортом занимается более 51% нашего населения. И, конечно же, вот футбол – это порядка 50 тысяч человек. И я уверен, что наличие вот этой инфраструктуры, эта цифра может и удвоиться, и утроиться. Рөстәм Миниханов сүзләренчә, бүген ачылган спорт корылмалары футболны һәм сәламәт яшәү рәвешен популярлаштырачак. Видеоконференцияда илебезнең спорт министры Олег Матыцин да катнашты. Республика һәр вакыт бик уңай мисал күрсәтә. Без һәр вакыт башка регионнарга дәүләт һәм бизнесның үзара хезмәттәшлеген киңәш итәбез. Президент һәм Татнефть ярдәме белән ел сайын шәһәребездә яңа спорт объектлары барлыкка килә. Аларда күп санлы балаларыбыз шөгыльләнә, ди Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагуманов. Сегодня классные события в преддверии Нового года. Яңа ел алдыннан бүген бик шәп вакыйга. Президент ярдәме белән Әлмәт өчен яңа ел бүләге футбол манежы алды. Без аны 24-нче мәктәп янында төзедек. Ул балалар, яшьләр, футбол яратучылар белән иртәнге 7-дән кичке 9-га кадәр тулган булачак. Теләк белдерүчеләр бик күп. Чыннан да бу Нефтьбаш каласында спорт үсешенә зур өлеш кертү. Поступает огромное количество заявок. Вообще это очень большой вклад в развитие нашей нефтяной столицы, развитие спорта здесь. Татарстан Республикасы футбол федерациясе рәисе Александр Гусев бүген 5 манеж ачылу республиканың футбол бәйрәме ди. Аның сүзләренчә, футбол инфраструктурасы буенча республикабыз илдә иң яхшыларның берсе. Җәй өчен бездә 55 футбол мәйданчыгы бар. У нас 50 отделений футбола в спортивных школах. Безнең спорт мәктәпләрендә 50 футбол бүлеге эшли. Без һәр спорт мәктәбендә шушындый манеж булуын телибез. Балалар җәй генә түгел, кышта яхшы газонда шөгыльләнү мөмкинлегенә ия булырга тиеш. Так и зимой. Вот на этом таком газоне, как вот в этом манеже. Манежлар ачу тантанасы, бәйрәм программасы һәм Мәскәүдән килгән кунаклар урам футболы хәрәкәтенә нигез салучыларның мастер-классы белән дәвам итте. Мәскәү егетләре 2 көн дәвамында Әлмәт футболчыларын рухландырдылар. А мы из Москвы, мы занимаемся футбольным фристайлом, развиваем уличный футбол, популяризируем его, панофутбол и так далее. Поэтому мы сегодня здесь как гости, чтобы провести мастер-класс с ребятами. Вчера уже был у нас мастер-класс, сегодня будет. Вот. Ну и посмотреть, что у вас здесь происходит в мире футбола. Яшь әлмәтләр зур нәтиҗәләргә омтыла. Яңа манеж ачылуга сөенә. Здесь очень хорошо, занимаюсь я футболом где-то 4 года уже. Здесь можно тренироваться, отдыхать. Здесь тепло и вообще круто. Мин ищу футбол, Юрий. Меня бегишь. Тут очень огромное пространство, тут хорошо, тут можно бегать, набивать, играть можно. Вместе с Татнефтью цветет наш Әлмәт. Говорим от души. Президенту! Алар жылыга караганда салкынны күбрәк ярата. Әлмәт моршлары Михаил Землянов истәлегенә багышланган кышкы йөзү ярышларын башлап җибәрделәр. Чыныккан бу ир егетләрне, хатын-кызларны карда, ачы җилдә куркытмый. Безнең хәбәрчебез Фирая Юнусова да салкыннан курыкмыйча үзен сынап карарга булды. 45 лет назад, примерно вот в эти дни, учредители клуба собрались и решили создать спортивную организацию. Узган ял көннәрендә Айсберг моржлар үзәгендә Михаил Землянов истәлегенә багышланган ярышлар булып узды. Салкын суда кыенырга алар -20 градус булса да чыга. Әлмәттә Айсберг клубы оешканга 45 ел. Алар сафында 250 кеше бар. Иң активлары 120. Михаил Егорович Земляновны бөтен кеше бик нык яратадыр. Ул шундый зур ихтирамга ия кеше иде. Шуңа күрә аның менә шушы якты образы бөтен кешене тартадыр дип уйлыйм. Менә шул идә тик кенә ятканчы диванда кырынгынаймы? Менә шундый шөгыльләр белән шөгыльләнергә кирәктер дип уйлыйм. Чөнки ул гомерне озынайта.
тәнгә сихәт бирә, ә инде тормышта тормышыбызга ямсты. Біз мұнда өзіміздің спорт уңышлары һәм казанышлары белән энтузиаст һәм айсберг спорт йөзү үзәге җитәкчесе Михаил Земляновны искә алу өчен җыелдык диләр бер тавыштан сәламәт яшәү рәвеше алып баручылар. Россиянең бөтен моршларда яраталар. Шуның өчен бүген монда 10 шәһәрдән җыелдылар, 10 шәһәрдән килеп җыелдылар. Мондый безнең соревнованияларда бөтен һәр елны яратып киләләр безгә чит шәһәрләрдән. Михаил Егорович Әлмәт шәһәренең мактаулы гражданины, Татарстанның атказанган физик культура хезмәткәре. Моннан 45 ел элек Михаил Землянов һәм аның фикердәшләре җыелышып Айсберг клубын булдырганнар. Шул вакыттан башлап клуб эшләп килә. Ярышларга 10-га якын шәһәрдән йөзүчеләр килгән. Казан, Зөя шәһәрчеге, Ярчаллы, Менделеевск, Лениногорск, Чирмешән, Ульяновск, Уфа каласыннан ук килүчеләр бар. 100дән артык кеше ярышларда үз көчен сынап карады. Бүтән иштәге күңел белән шатланып, езергә килдек. Как говорится, самое главное күңелне ачырга килдек. Күлнең суы нибары 2 градус җылы. Ә Гөлсинә Габбасова һич салкын түгел ди. Кышкы йөзү белән 1986 елдан бирле чыныга. 74 яшендә булуга карамастан, атнасына 3-4 тапкыр күлгә килеп коена. 35 ел буена чыныгы ул үзеңдә ихтыяр көче арттыра ди. Җиңеллек, оешканлык, җитезлек, үзеңә ышаныш, ихтыяр көче тәрбияләнә. Сәламәтлек ныгый, организм чыныга. Суга кергәндә бик дулкынланып булса да, судан чыккан шундый яхшы, шундый күңелле, рәхәт була. Үзең шундый салкын суга кирергә ихтыяр көче тапканга күңел шатлана, үзеңә ышаныч арта. Салкын су яшәү чыганагы. Шуңа күрә дә салкын су яратучылар саны елдан-ел арта. 15 кешедән башласалар, хәзер инде 250-гә тулган. Араларында беренче тапкыр килүчеләр дә бар. Салкын суда коену кан йөришен яхшырта, иммунитетны арттыра һәм гомумән кәефне күтәрә. Мин дә моржлар белән бергәләп салкын суда коенырга булдым. Җиңүчеләргә килгәндә барлык катнашучылар да үз категорияларында беренчелеккә ия булдылар. Моның шулай буласына һич кенә дә шик юк, чөнки алар барысы да инде җиңүчеләр. Бу спортчылар иң элек үзләрендә ихтыяр көче табучылар. Татар теле дәүләт теле икән һәркем белә, тик кызганычка каршы телебездә камил аралашу аксый. Әлбәттә, оешма җитәкчеләре район активы өчен дөрес сөйләм теленә һәм чыгыш ясау осталыкларына, сәхнә культурасына өйрәтә торган мастер-класс узды. Шундый ук дәресләр Азнакайда да үтте. Тулырак коллегаларыбыз сюжетында. Татарстаныбызның күренекле танылган шәхесләре тарафыннан уздырыла торган чара ниһаять бүген Азнакайда. Мондый осталык дәресләрен миндә без 40-нчы районда уздырабыз дип белдерделәр алар. Басмаларда торам. Аккан суга карыйм. Елга булып вакытларга. Төнге күккә карыйм. Йолдызларны саныйм. Ялгыз айдай гомерләргә. Тел байлыгы күңел байлыгы гына түгел, халкыбыз байлыгы. Татар телен саклау һәм үстерүгә багышланган осталык дәресләрен Казан дәүләт мәдәният институты белгечләре үткәрде. Әлеге дәресләр Татарстан президенты каршында Татар телен саклау комиссиясе проекты нигезендә алып барыла. Безнең җәмгыятебез, безнең җитәкчеләребез инде уйлап йөргән фикер. Без инде өлгергәнбез, җәмгыять өлгергән. Менә шушы юнәлештә эшләргә җирлек туган һәм сәбәбе дә туган. Мин уйлыйм, башланып китүе яхшы, дәвамлы булсын дип телик проектка, озын гомерле булсын, чыннан да ярдәмле булсын, аннан соң файдасы булсын, тагын курслар булсын. Бу бит безнең өчен шатлыклы нәрсә булыр, шулай бит. Осталык дәресләре татар телендә дөрес мәгънәле итеп фикереңне җиткерә белергә, аралашырга өйрәтте. Шул ук вакытта сөйләм телендәге кимчелекләр, чыгыш ясаганда үз-үзеңне тоту, ничек итеп уңай гына киеренкелектән чыгу алымнарына тукталдылар. Микрофон тутасы бар, кәгазь тутасы бар язылган текст белән, ләкин ул дирелди. Менә ул дирелдәмәсе өчен шушы күнегүне сезгә тәкъдим итәбез. Кулларны алга суздык. Әлеге проект кысаларында үткән бу мастер-класс катнашучылар өчен аеруча файдалы мәгълүматлар бирде.
Шушы атнада әлмәттә Татарстанның баш казые Жәлил Хәзрәт Фазлыев булып китте. Нефтче мәдәният сарайында узган очрашуда күтәрелгән төп тема әдәп, әхлак мәсьәләләре. Иң башта нефтче мәдәният сарайында җыелган тамашачылар алдында Нур мәктәбе укучылары чыгыш ясады. Аларны мәдрәсә шәкертләре алыштырып дәвам итте. Чараның төп өлешен ачып кунакларны Әлмәт районы һәм шәһәре мөхтәсибе Исмәгыйль Сунгатуллин сәламләде. Үзенең чыгышында милләтне, телебезне, гореф-гадәтләребезне саклап калуда нәкъ менә тәрбия мөһимлеген ассызыклады ул. Чакыруны кабул итеп килүче һәркемгә рәхмәт җиткерде. Кунакларга рәхмәт сүзләрен район башкарма комитеты җитәкчесе Айнур Исхаков та тапшырды. Татарстанның баш казые Жәлил Хәзрәт Фазлыевның вәгазьләрен бер тапкыр булса да тыңлаган һәркем белә булыр. Әлеге шәхес җиргә үз эшләрен иманга кайтару өчен яратылган. Шуңа күрә аның вәгазьләрен тыңларга күп санлы халыкның килүе дә очраклы түгел. Жәлил Хәзрәтнең һәр күренешкә, вазгыятькә аңлатмасы бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә сорау биргәннәр, әгәр кыямәт көне җитә дигән хәбәр килсә, нишлик дигән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, менә иң әз генә вакыт калган бит инде. Мондан да кадерле вакыт юк, менә кыямәт җитә, бүтән юк, бүтән кешелек дөньясы бетә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, әгәр бер үсентү төрткән вакытыгызда кыямәт көне җитә дигән хәбәр килсә, шул үсентене утыртып калырга тырышыгыз, сез аның дөньяда һәм ахирәттә әҗерен күрерсез диеп. Жәлил Хәзрәт Фазлыев белән узган очрашуның төп темасы әдәп, әхлак тәрбиясе һәм вакыт төшенчәсе. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, биш әйбер килгәнче, биш әйбернең кадерен бел. Иң беренче картлык килгәнче яшьлекнең кадерен бел. Авыру килгәнче сәламәт вакытыңның кадерен бел. Мәшгульлек килгәнче буш вакытыңның кадерен бел. Ярлылык килгәнче бай вакытыңның кадерен бел. Һәм үлем килгәнче яшәүеңнең кадерен бел дип. Менә моның өчесе вакыт белән бәйләнгән. Татарстан Республикасы баш казые Жәлил Хәзрәт Фазлыев тамаша залында утырган дин әһелләре укытучыларга үзенең нәсихәтләрен җиткерде. Киләчәк буыны тәрбияләү иң саваплы эш һәм ул узакламый җимешләрен бирәчәк диде ул. Татарстанның баш казые белән булган очрашудан иң әһәмиятле фикерләрне ислам нуры тапшыруында карап беләчәксез. Безнең белән калыгыз. Әлмәтнең шахмат клубында Василий Самойлов истәлегенә шахмат һәм шашка буенча яңа ел турниры узды. 70-ке якын катнашучы арасында профессионаллар да, һәвәскәрләр дә бар иде. Наши пенсионеры города и района. Очень приятно, что сегодня присутствуют гости у нас, Джалильнефть, и еще присоединились к этому активному движению ветераны, пенсионеры сельских поселений. Турнирда 11 оешмадан 70-тән артык кеше катнаша. Алар теләк буенча шахмат яки шашка уйнауда көч сынаша. Интеллектуаль уен нинди яшьтә дә файдалы ди оештыручылар. Шашки, шахматы – это для возраста, пенсионного возраста, это мышление. Шахмат, шашка, пенсия яше өчен фикерләү, нейронлы элемтәләр хәрәкәтен үстерү, алдагы адымны уйлау бары файда гына бирә. Усиливается мышление, расстановка ходов. Это же очень полезно для пенсионеров. Агыз Галиев ирекле көрәш буенча спорт мастеры. Аңа шашка уйнау ошый беренче тапкыр бала чакта әтисе белән уйнап караган. Бүген уллар, оныклар белән уйныйм ди. Интеллектуаль ярышларда бик теләп катнаша. Шахматов быстрее играю, шахматов действительно. Шахматка караганда тизрәк уйнала, озак уйларга һәм уйнарга кирәкми. Шашки лучше. Рәйсә Гафарова бала чактан шахмат ярата. Уен аңа бик ошый. Бүген дә шахматта булган тәҗрибәсен бик теләп турнирларда күрсәтә. У меня вот двое внуков со старшим. 2 онук бар, 11 яшьлеге белән шахмат уйныйм, әкренләп аны өйрәттем, шөгыльләнә. Учила, он тоже занимается. Катнашучылар сүзләренчә, мондый чаралар тагын бер файдалы итеп вакыт үткәрергә мөмкинлек бирә ди. Әлеге шулар. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Ленар Корбанов. Сезнең белән саубуллашабыз.